Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. 6 майда Рамазан шәриф айына кірдік. Ул 29 көн дәвам итә. Бу айда ихлас күңелдән кылган дуга һәм ялвару, тәүбә вә истигъфар кабул кылынуы күп дини чыганакларда әйтелә. Төп булган асыл Аллах ризалыгы өчен ураза тоту. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям адәм баласының хулкын шулай бит инде ул һәр вакыт белә. Шуның өчен Расулыбыз әйтә, уразаны тоту гына түгел, әлбәттә инде нашыр гамәлләрдән, сүзләрдән һәм кабахат гамәлләрдән ерак булырга кирәк икәнлеген без инде аны онытмаска тиешле булмыйбыз һәр вакыт. Аннары менә ураза тотучылар арасында бар шундый кешеләр, алар менә тиешле намазларны башкармыйлар, дугаларны укымыйлар, ләкин ураза тоталар. Менә аның савабы, андый төр уразаның савабы буламы? Мәсәлән, кеше бүген ураза тота, иртәгә намазга баса. Берсе көнгә хаҗга бара. Башы булырга тиеш. Бу ифтар мәҗлесе, таравих намазлары. Һәм инде ул уйлый бит инде, фикерли, ул инде нәтиҗә ясый бит үзе. Аннары вакыт килеп җиткәч, ул уйлый, каралы мин намазга басам әйбәт була дип. Шуның өчен бер үтәргә Рамазан. Ураза Рамазан айының бір фарыз гамәле. Ярдәмгә мохтаҗларга игелек, изгелек кылу шушы айга хас тагын бер күркәм сыйфат. Ярдәм мәчетендә эшләп килүче Милли Ислам Хәйрия фонды мондый гамәлләрне Рамазан аенда гына түгел, ел дәвамында башкара. 4 майдан фондның уку тернәкләндерү үзәгендә йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез проектының курслары эшли. Россия төбәкләреннән, Татарстан районнарыннан бер ай дәвамында 50дән артык кеше укый. Бу күрмәүчеләр өчен җәннәт дип биредә шөгыльләнүчеләр. Рауия Рамазанова Башкортстанның Кушнаренко авылыннан 47 яшендә дөм сукыр кала ул. Монда инде беренче килүем 6 ел элек булды. 60 яшымдан соң гына башладым мин. Бик якын итеп, бер туганнар кебек итеп каршы алдылар. Бик яйлы өйрәнеп киттем. Чөнки бөтенесе сукырлар өчен җайлылаштырып эшләнелгән монда. Лифтлар әйтеп тора, бүлмәләргә кнопкасына бассаң әйтеп тора кайсы бүлмә икәнен. Шушылай итеп мин тиз өйрәнеп киттем. Укытучым Брайль системасы буенча башта без рус хәрефләрен өйрәндек. Татарчада мин үз теләгем белән сорап өйрәндем, башкортчада өйрәндем. Ул Мөхәммәд Әмин хәзрәт булды. Ул бер тапкырда кояш нурларын күрмәгән. Флюрапа Әхмәтшина Алабугадан. Диндә мин инде яшьтән ди, бирегә һәр елны килә. Бик зур нәрсә бирде бу центр безгә. Әлхәмдулиллаһи шөкер, Коръәнне кулыбызга алып, Коръән укырлык хәлгә килдек, әлхәмдулиллаһи. Коръәнне өйләребезгә дә биреп кайтардылар. Өйләребездә дә Коръән укыйбыз, Аллаһка шөкер. Бик канәгать, бик рәхмәтле мин бу нигә центрга. Ялгызы тора, Брайл шрифтлы календарем дә, вакытны әйтә торган сәгатем дә бар. Тормыш җайга салынган ди Флюрапа. Уразада. Авыр түгел. Аннан соң менә безнең тыңлаучылар, караучыларга әйтәсем кирәк, күрмәгән кешеләргә, курыкмасыннар, килсеннәр шушында. Иманга килсеннәр, уразалар тотсыннар, намазлар укысыннар. Куллары белән тотып Коръәнне укысыннар дип гән теләгем бар. Ислам динен саклагыз, ислам динен өйрәнегез. Дингә ышанып, үзегезне шуңа карап тәрбияләгез, үзегезне генә түгел, бала-чагаларыгызны да һәм тирә-яктагы күршеләрегезне дә тәрбияләргә хәрәкәт итегез. Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Тормыш кайный. Төштән соң мәчет янындагы учакта ифтарга әзерлек эшләре башлана. Ярдәм мәчетендә Рамазан айы дәвамында көн саен 1200 кешегә 3 чатырда оештырыла ул. Сәхәргә дә 300гә якын кеше килә. Поварларыбыз монда сәгать 2дә эшли башлыйлар инде. Безнең меню шулай итеп төзелгән, төрледән-төрле инде. Көн саен төрле меню. Бүген менә монда безнең яшелчә ашы, һәм шулай ук пулау. Һәм менә сәхәргә шулай ук әзерләнә безнең истәмә рәвештә тагын күрмәүчеләр өчен без реабилитациялән курслар үтәмендә. Аларга әзерлибез шулай ук төрле ярмалардан җиңел генә боткалар.
ризыкның ләззәтен, кадерен аңларга ярдәм итә Рамазан айы. Ифтар ашларын оештыручылар, дини лидерлар, сәясәтчеләр, эшкуарлар, мәдәният һәм фән эшлеклеләре, иҗтимагый оешма вәкилләре. Ифтар, вәгазь, Коръән уку, шигырьләр һәм нәшидләр белән үрелеп барыла. Аллаһның рәхмәте генә төшсен, бүтән яктан килгән монда. Минем монда беренче генә килүем, шул кадәр ихлас күңелдән каршы алдылар. Шул кадәр тәрбиялиләр. Левченко поселогыннан шул мәчеткә шунда йөрүче шул бистәнең әбиләре күбез. Менә теге баштагына инде берничә бу яктан килеп йөрүче бар, калганнарыбыз автобус белән алып киләләр, автобус белән алып китәләр. Безне теге үзебезне Сөләйман мәчетенә анда ифтарлар кылып шулай итеп кайтабыз. Аннарысын Рамазан айында тоткан уразалар ул Аллаһ Тәгалә өчен тотыла. Рамазан айында шайтаннар бугауда була. Анда беренче 10 көнне рәхмәт өчен инде, икенче 10 көнне мәгъфирәт, тәүбә истигъфар кылып гөнаһларны гафу итү өчен була. Өченче 10 көнне ул инде җәннәткә сәбиту була. Казанда гына түгел, республикабызның башка шәһәр авылларында да Рамазан айы оешкан төстә, бәйрәм рухында уза. Мисал өчен Кукмара районының Туйынбаш авылы. Туйынбашта гадәт шундый, Рамазан айы дәвамында халык акшамга кадәр Коръән сүрәләрен тыңлый. Бер ай дәвамында алар аны укып та чыга. Мәчеттә инде 12 ел дәвамында Габделхай Гомәров имамлык итә. Яшь ярдәмчесе дә бар. 2015 елда яңа мәчетле булалар. Халкыбыз динле, Худайга шөкер ди мәчет имамы. Урана тотышы бик күп тотмакчы әз дип әйтеп әйтәс килә. Ирләр дә күп тота. Тарах намазында да күп булабыз, әлхәмдүлилләh шөкер. Рамазан айының беренче көненнән башлап мәчеттә халык көче белән ифтар мәҗлесләре оештырыла. Акшамнан соң вагыз үткәрәбез. Ястыгадә Рамазанда, шушы Рамазан айында теләкләрне телибез. Рамазан айы хөрмәтле ай. Рамазан айын ураза тотарга кирәк, тарах намазга кирәк. Рамазан айында bütün günahlar, urazat tutuşun bütün günahlar yarlıqana deyilib etilgan. Şuşuları anlatабыз. Гомумән, бу салага әле без алдагы тапшыруларыбызда тагын әйләнеп кайтырбыз. Тоткан уразалар кабул булып, изге теләкләребез чынга ашсын. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан, Кукмара районы.